Қазанда Евгений Гомельский қонақ болды. Баскетбол бойынша СССР жиылма командасының легендар тренері спорт башқаласы традицион турнирында жеңушілерінің бөлеклеу тантанасында қатнашты. Ярышылар Татарстан баскетбол федерациясының ілекігі президенті Геннадий Ветровқа бағышланған еді. Дәрежелі турнирда кім жеңу яулауын хабаршыларыбыз біліп қайтты. Уен мәйданында Россия һәм дөнья баскетболының булачак йылдызлары дип әйтсәк тә ялгышмабыз. Чөнки нәкъ менә алар берничә елдан соң Суперлиганың әйдәп баручы клублары өчен чыгыш ясарга мая туплый. Һәр хәлдә Россия баскетболы легендасы Евгений Гомельский моңа өметләнүен яшерми. Аның җитәкчелегендә хатын-кызлар җыелма командасы Олимпия уеннарында алтын медальгә лаек булды. Атаклы тренер Геннадий Ветровны да яхшы белгән. Турнир аның истәлегенә үткәрелә. Шулай спортчыга багышланган фотоальбом да тупланган. Мәскәү, Удмуртия, Курск, Самара, Оренбург өлкәләреннән һәм әлбәттә Казаннан Уникс юниор командалары көч сынашты. Хатын-кызлар арасында Санкт-Петербург командасы, ә ир-егетләрдән Мәскәү өлкәсенең Химки баскетболчылары беренче урынны яулады. Все команды хорошо играют на России, и мы готовились, старались и вот выиграли благодаря тренировкам. Турнирда җиңүчеләргә кубоклар, медальләр тапшырылды. Мөршидә Җиһан, Дмитрий Торов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.